Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 25 май, пәнҗешәмбе көн. Һәр елның 25 майында Россиядә филологлар көнен билгеләп үтәләр. Филология фән буларак 17-18 гасырларда барлыкка килә. Бүгенге көн филология фәннәре укытучылары, телләрне өйрәнүче һәм яратучыларның, китапханәчеләрнең һөнәри бәйрәме дип тә әйтсәк була. Бүген дөнья буйлап дан тоткан Вена опера театрының ачылган көне. 1869 елның 25 майында театр Моцартның Дон Жуан операсы белән ачылып китә. Вена опера сәхнәсендә сезон сайын 60 опера һәм балет спектакльләре куела. Әлеге күрсәткечләр буенча Вена опера театры дөньяда беренче урынны алып тора. Шулай ук бүген халыкара сөлге көнен билгеләп үтәләр. Бу Британия язучысы Дуглас Адамс исеме белән бәйле. Язучының җанатарлары көн дәвамында сөлге тотып йөриләр. Дөнья күләмендә популяр булган әсәрләренең берсендә Дуглас сөлгене сәяхәт вакытында иң кирәкле әйберләрнең берсе булуын атлый. Кайсы гына хатын-кыз Минвали Габдуллинга гашык булмады икән. Озын буйлы, төз гәүдәле, киң җилкәле шибәр артист Минвали Габдуллин татар тамашачысының күңеленә татар театры, татар кинолары аша килеп керде. 26 май көнне Камал театры сәхнәсендә яраткан артистыбыз үзенең 50 яшьлек гомер бәйрәмен тамашачылары белән билгеләп үтә. Шул уңайдан без аны студиябызга кунакка чакырдык. Минвали әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Бик шатсыз студиябызда күрергә. Мин дә бик шатмын. Мин сезне бала чактан бик яхшы хәтерлим, Минвали әфәнде. Ул чакта язмышлардан узмыш юк икән дип исемләнгән 4 сериялы татар фильмы дөнья күрде һәм сез анда бик шибәр, бик бай һәм өстәвенә шул кадәр яхшы күңелле эшмәкәрне уйнадыгыз. Әлбәттә, бу фильм чыккач та дип әйтәм инде, күп кешеләр шул телевизордан карап инде шул фильмны караганнан соң мине урамнарда тоясың бит инде күз карашы белән, анда пышылдаулары белән синең хакта менә сөйләшеп калалар дип әйтәм инде, менә шулай. Нурания апага бик зур рәхмәт бу фильмга алган өчен дип әйтәсем килә. Яхшы, без әле бу фильмнар турында сөйләшүебезне алга таба дәвам итәрбез. Иң элек инде әлбәттә менә сезнең инде 26 май көнне 50 яшьлек юбилей кичәгез була бит инде Камал театры сәхнәсендә. Шуңа басым ясап әйтик әле, нәрсәләр көтелә бу көнне? Бу көнне инде Аллаһ бирсә, әлбәттә кунаклар, дуслар, туганнар җыелачак. Мине матур итеп котларлар дип ышанып калам. Һәм инде шул мин үземнең тарафымнан инде аларга бездә бара торган, мин анда инде баш рольне башкарам. Пять вечеров дигән спектакльне күрсәтәчәкбез. Бу инде татарчага тәрҗемә иткәндә санаулы кичләр дигән спектакль була инде. Шуңа күрә инде без барлык тамашачыларыбызны 26 май көнне Камал театрында көтеп калабыз. Яраткан артистыбыз белән аның матур юбилей кичәсендә бергә очрашырбыз. Минвали әфәнде, инде хәзер сөйләшүебезне дәвам итик. Менә татар театрына сез инде шулай матур итеп ташкын булып килеп кердегез. Тик иң элек бала чагызга әйләнеп кайтыйк әле. Исемне дә шул кадәр матур итеп сайлаганнар сезнең әти-әниләрегез, алар иҗат кешеләре идеме әллә? Дәсә дип әйтим инде. Бу исем инде Минвали дип инде әти-әнием кушкан, әлбәттә, минем әти-әнием иҗат кешеләре түгел, алар гап-гади авыл кешеләре. Алар инде ничек дип әйтим, әти минем бик шаян үзе тормышта, бик шаян иде. Ул шаяртырга ярата иде инде. Әни инде мөнәҗәтләр җырларга, җырларга ярата торган иде инде. Ярата дип әйтәм инде, ярата торган дип. Гафу итегез. Әлеге Аллага шөкер, әнием исән-сау, әтием инде мәрхүм.
Дилек барыбер инде менә шулай мөнәҗәтләр җырлау, безнең татар халкы авыз иҗатына шулай битараф булмавы барыбер сезгә дә йогынты ясаган булып чыга. Бәлкем шулайдыр инде. Безгә бит инде барыбер ана сөте белән керә әлеге иҗатка мәхәббәт, шулай бит. Сез туган ягыгыз турында әле әйтмәдегез безгә. Минем туган ягым инде Лайша районы, Именкиске авылы, бик танылган, бик матур авыл, Кама елгасы янында урнашкан Именкиске авылында туып үскәнмен. Бала чагым менә шунда узды инде. 11 классны бетергәчтән инде мин әлбәттә институт культурага килдем. Монда килүемнең сәбәбе инде минем бездә укыткан Миләүшә апа Хазиева, Миләүшә апа Муллаевна булды. Ул мине инде әзерләп җибәрде институт культурага. Менә барып кара әле актерлык һәм режиссерлык курслары җыялар икән дип инде мин инде әлбәттә профессия сайлау бит ул җиңел эш түгел. Бала әле мәктәпне бетереп килгән балага дигәндәй. Шуңа күрә бу миңа ниндидер этәргеч булды инде. Мин әзерләнеп ул мине әзерләде, шигырьләр укырга өйрәтте инде, хикәяләр сайлап инде. Әле ул Миләүшә апа үзе дә әйткәне булды миңа, менә син хәтерлисеңме, без синең белән каз бәбкәләре саклый, көтә, шунда шигырьләр өйрәнгәнне дип. Мин хәтерләмим инде. Ул менә шулай кызык итеп сөйләп биргән миңа. Мин үзем шаккаткан идем инде, шулай өйрәнеп җиргән чаклар булган икән дип әйтәм инде. Шул ул мине әзерләп җибәрде. Димәк, шулай тормышыгызда мөһим урын алган сезнең Миләүшә ханым, укытучыгыз. Шулай да менә барыбер ул вакытта бәлки әле уйлап та бетермәгән булгансыздыр. Артист булмасагыз, кем булыр идегез сез? Белмим, әйтеп торам бит. Белмисез. Бер теләк булмадымы? Теләгем булды инде, мин аны кабатлап әйтәм инде. Шул ук сүзләремне хәзер тагы бер кабатлап әйтәм. 9 классны бетергәчтен мин документларымны Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына илтеп тапшырган идем. Безнең менә әтәч менгән читәнгә дигән спектакльдә дә шунда Салахетдинның улы малае, мин инде аның ян күршесе Мирфатых ролен башкарам инде. Салахетдин минем ян күршем була инде. Аның улы малае 9-ны бетермәдем. 9-ны бетереп 10-га бармыйча Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына чыгып киттем дип әйтә. Мин дә шуның сыманрак инде авыл хуҗалыгы техникумына документларымны илтеп тапшырган идем. Экзамен вакытлары җиткәчтән инде мин ул документларны кире барып алып кына кайттым. Экзамен биреп тормадым. Эшләптер белмим ул сәбәпләрне хәтерләп. Күңел тартмаган димәк, сезне барыбер иҗат һәм инде Казан каласы үзенә дәшкән дип әйтергә кирәк. Шулай. Аннан тагы шуны әйтәсем килә менә инде. Безнең Нәкъяви Исәнбәтнең Гөлҗамал спектакле бар иде инде. Мин анда Кыдырмәт ролен башкара идем инде. Менә анда Фәрхинур әйтә Гөлҗамалга, кемнең кем буласы ана карнында чагында ук маңгайына язылып куела дип. Менә бәлкем шулай язылгандыр дип әйтәсем килә инде. Карагыз әле, ни матур сүзләр, Әлбәттә. Аннары тагы бер кабатлап әйтәм, менә бу Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килгән булып чыга. Минем андый Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килгән чакларым бик күп булды дияргә була. Шуларның берсен генә әйтеп китәсем килә. Бу ничәнчедер классларда укыганда инде безне балаларны бит инде мәктәптән алып киләләр музейларга, театрларга, циркларга дигәндә. Менә шул циркка алып килгәндә, театр безнең хәзерге Камал театры Кырымнан узып барганда, ул әле төзелеп бетмәгән. Мин менә шушы театрда эшләячәкмен дигән эшләячәкмен дип әйткән сүзем бар иде. Менә шул вакытта миннән ничектер менә көлемсерәп караганнар иде инде. Менә күрәсең, Ходай Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килеп, мин шушы театрда хезмәт итәм. Аллага шөкер 28 ел шушы театрда эшлибез, халыкка хезмәт итәбез. Татар театрын үстерәбез дияргә була. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шушы театрда инде хәзер инде менә мин безнең миннән көлебрәк әйтәләр инде бөтен гаиләгез белән дигәндәй шушы театрда эшлисез дип әйтәләр инде. Гаиләгез турында без әле аерым тукталырбыз, тик аңарчы әйдәгез әле менә шушы студент елларына барыбер әйләнеп кайтасым килә мин, чөнки сез бит менә бер ташкын булып курсташларыгыз белән бергә килеп кирдегез Камал театры сәхнәсенә. Радик Бариев, Искәндәр Хайруллин, Рамил Вәҗиев, Илҗүзәр Мөхәммәтгалиев, Фәнис Җиһаншин, Миләүшә Шәйхетдинова, безнең белән укыды әле Наилә Нәҗипова, хәзер инде ул Әлмәт театрында эшли, Зөбәрҗәт
Сафина, Эльмира Садыкова, Эльвира Садриева, алар хәзер Финляндиядә дип әйтәм, мин кияүгә чыгып бездән качып киттеләр. Менә шушы без укып бетергәндә, хәзер инде без театрда 7-6 малай bir kız, әлегенде менә ничә идек без инде 3-4 кызыбыз китеп барды. Хәзер шушылай Аллага шөкер менә шушы төркем белән шушы безне инде Шепкинчилар урынына калдыгыз инде дип әйтәләр. Инде менә без шушы 6 бертек эшләп киләбез шушы көнгәчә инде Аллага шөкер. Әйе, менә шул институтта булган дуслык, ул инде хәзер Камал театр сәхнәсенә дә күчте һәм сез шулай бергә матур иттереп хезмәт итәсез. Бик матур әйттегез, халыкка хезмәт итәсез. Халыкка хезмәт итәбез, әйе. Әйе. Камал театры. Анда уйнарга, анда эшләргә хыялланмаган кеше бар микән? Менә үзегез әйттегез бит, менә бала чактан ук монда эшләсәм иде дип киткәнсез һәм менә шуңа киле, әлбәттә, Аллаһның амин дигән сәгатенә туры китереп килгәнсез бит эшкә. Шулай бит инде. Шулай килеп чыга. Ничәнче еллар иде бу? Камал театрына эшкә килгән. Камал театрына без инде менә 91 елдан 95 елга хәтле без инде институтта укыдык һәм без 95 елның февраль аенда укып бетереп театрга безне эшкә алдылар. 95 елдан бирле менә 28 ел эшләп киләбез, Аллага шөкер. Һәм әлбәттә инде Сезнең рольләрегез турында да мин сорамыйча китә алмыйм, чөнки алар әлбәттә бихисап, ләкин шулай да менә күңелегезгә иң якыннары. Рольләргә килгәндә инде Азилә, әлбәттә рольләр шушы 28 ел эчендә мин әле бер көнне шушы кирәге чыгар дип жюри генә бөтен рольләремне санап чыккан идем. Монда инде вакытлары балалар өчен уйнаган кече залда уйный торган спектакльләрне мин анда кертмәгән идем. Монда минем 40-тан артык роль уйналган икән инде. Рисуага белән бергә дигәндә инде. Инде менә яраткан рольләргә килгәндә мин бик яратып уйнаган шул беренче зур ролен 98 елда Фәрит абый, Туфан абый Миңнуллинның Шәрҗәрә спектаклен куйган иде. Мин анда баш рольне башкарган идем. Сәид Шарафетдинов дигән образ роль дип әйтәм инде. Аннары инде тагын башка спектакльләргә килгәндә Җанкисәкәем спектаклен бит инде халык әле бүгенгәчә яратып карый. Шул 95 елдан бирле без инде аны уйныйбыз инде. Ничектер инде картайып беттек дип әйтимез инде бу спектакльдә уйный инде. Картайып беттек дигән сүз туры килми инде монда. Анда әйтелә, шүрәлеләр картаймый, сәхнә барбер картайтмый дип әйтәләр бит инде. Тагын кабатлап әйтәм, сәхнә шундый нәрсә. Безнең Сагынырсызмы дигән спектакльдә Искәндәр, анда Искәндәрнең образы әйтә инде, бу урынның хәтере юк. Бу урынның хәтере юк, монда бөтен авырулар да, чирләр дә югала дип. Менә мин шуны әйтәсем килә, бу сәхнәдә кеше авырып килсә дә яңадан терелеп китә дип әйтәм инде. Анда андый ниләр юкка чыга. Һәм сезне карагач тамашачының да бөтен авыруы бетә, шулай бит. Саклап калып. Җамал абый, бергә борчылма. Беренче әтәш кычкыргач, бозауымны киртәгә китереп бәйләп куерсың. Хәзрәткәем өенә алып кайтып иманга китерер. Шулай Без театр турында сөйләштек, аңарчы мин әйткән идем бит без сезне татар фильмнары аша яратып өлгердек дип. Менә сезнең шулай ук бик матур рольләрегез язмыштан узмыш юк телефильмында булды һәм инде Сөйләрем сине хак минем. Анда да сез эшмәкәр ролен башкардыгыз. Сезгә генә ничектер теге шундый бай, шибәр эшмәкәр рольләре эләгә. Нурания апага рәхмәт инде. Сезне шулай күрә димәгәйме? Аның берничә ике генә фильм түгел, мин хәтерләмим, монда 4-ме, 5-ме фильмында уйнарга туры килде. Шундыйрак рольләр миңа ышанып тапшыра иде инде. Ул инде Сөйләрем сине хак мине дигән спектакльне әлбәттә, спектакльне маф итегез, телефильмны халык инде бик яратып, бик якын итеп кабул итте. Әле дә булса яратып карыйлар анараны. Әле дә булса яратып карыйлардыр инде. Шул аны
Менә шулай эшмәкәр була алыр идегез микән сез? Уйлаганыз бармы бу турыда? Белмим шул, уйлап та караганым юк инде мен хәзер. Башка нәрсә турында уйлый да алмыйм. Минем төбешем театр булгачтан менә мин бары тик театр турында, театр, сәхнә, спектакльләр турында гына уйлыйм. Менә барыбер беләсезме, менә без ул фильмнарны да карыйбыз, спектакльләрне да карыйбыз. Нәрсә дип әйтәм, әйеме, бу сездә бит бернинди ясалмалык юк. Менә ничек бар, ничек менә табигый итеп башкарасыз сез һәрбер ролегезне. Бу әлбәттә зур талант дигәнне аңлата, шулай бит. Менә сез шулай ук алга китеп әйтә башлаган идегез дә гаилә турында без сөйләшә башлаган идек. Әйтергә кирәк, сезнең кайнатагыз Габделфәрт ага Шәрәфиев, Татарстанның халык артисты. Һәм менә эшли башлаган мәлләрдә ул да сезгә үзенең яхшы киңәшләрен биргәндер. Хәтерлисезме менә бу киңәшләрне? Әйе, Азилә, мин безнең гаилә театр белән бәйләнгән инде. Минем бабакай Габделфәрт Шәрәфиев, аның хәләл җефте Эльвира Хәнифовна тәрҗемәче булып эшләде. Алар икесе дә инде 40 елдан артык театрга хезмәт иттеләр. Минем кызым Әйе, Рәйхан Габдуллина һәм улым Ирхан Габдуллин. Ул Фәрит абый да укый. Бүген көндә инде 2нче курсны бетерәләр. Менә Рәйхан Фәрит абый да укып бетерде. Рәйхан инде безнең хәзер Камал театр сәхнәсенең йолдызы дип санарга да була, чөнки Зәңгәр шәлләге Мәйсәрә роле белән ул безнең инде тамашачыбызның йөрәген, күңелен яулап алды. Менә шуны да сорамакчы идем, кызыгыз сәхнәгә чыкканда нинди хисләр билисезме? Дулкынланасызмы, борчыласызмы? Менә ничегрәк бу? Әлбәттә инде, Азилә, бала өчен борчыласың, ул бит инде ничә яшьтә булуына карамастан бала булып кала. Аларга да уңышлар телим инде менә киләчәктә, шулай театрда эшләргә ясын дип шулай ышанып каласы килә инде. Инде минем хәләл җефтемә килгәндә инде мин ул әлбәттә безнең өчен, барыбыз өчен дә бик нык борчыла. Ул әни буларак инде үзенең менә Рәйханга күрә киңәшләрен бирә, Ирханга да киңәшләрен бирә. Ул театрда эшләмәсә дә, ул күп еллар администрациядә культура бүлеген җитәкләп килде. Барыбер шу мәдәният, культура белән бәйләнештә эше дип әйтәм. Хәзер бүген көндә инде культура министрлыгында шулай ук эшләп килә. Барлык театр эшләре белән һәр вакытта хәбәрдар. Димәк, инде шулай мәдәният, сәнгать казанында кайныйсыз булып чыга. Әйе. Һәр вакыт шулай булсын. Минвали әфәнде, инде сөйләшү безгә бераз йомгак ясап, менә бүгенге матур иртәбездә сезнең тормыш фәлсәфәгезне ишетәсебез килә. Менә бит инде 50 ел гомер узып та киткән, әйеме? Артка борылып карасаң, күпме еллар үтелгән. Менә сез бүгенге көндә тормышыгыз белән канәгатьме? Аллага шөкер, канәгатьмен. Аллага шөкер, исән сау. Гаиләм исән сау, балаларым исән сау, хәләл җефтем исән сау. Шөкер итеп яшәргә генә кирәк инде. Аллага шөкер, бик канәгатьмен. Бүген көндә эшебез, барыбызның да эше бар дигәндәй, барыбызның да үз юллары табылган. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дип Габдулла Тукайыбыз инде 100 еллар элек язып калдырган. Шуңа күрә халык театрга йөрсен, безнең тамашаларыбызны карасын, без аларга үзебезнең кулдан килгәнчә аларга рухи азык бирергә тырышырбыз. Менә шундый күтәренке ноктада бик зур рәхмәт дип сезнең белән саубуллашабыз. Минвали әфәнде, чынлап та театрга йөрик һәм инде тагын бер кат кабатлап әйтәбез. 26 май көне Камал театры сәхнәсендә Минвали Габдуллинның юбилей кичәсендә барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, Азира. Бүгенге шулар иде. Мин Азия Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.